değişim istelikler. Bundan 116 yıl elek dünyaya kahraman şair Musa Cemil tuğar. Onun turmuş yolu vatanға doğruluk bilgisi bulup, tuğan halkına şın мәхәббәт, қақшамас батырлық өрнегі болып тұр. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать в Национальном музее Республики Татарстан. Сегодняшний день, 15 февраля, очень важен не только для нас, для Национального музея тоже. Сегодня мы отмечаем 116-ю годовщину со дня рождения поэта-героя Мусы Джалиля, чей подвиг был преданностью Родине и несгибаемого мужества. И в начале нашей программы мы начинаем торжественный вынос моабитских тетрадей. Сегодня право выноса моабитских тетрадей удостоена директор театра имени Габдуллы Калеева, член Союза писателей Республики Татарстан, лауреат литературной премии имени Саджиды Сулеймановой, международной премии Белла, республиканской премии имени Мусы Джалиля Луиза Николаевна Янсуар. Итак, мы начинаем торжественную церемонию. Тетради выносит заместитель генерального директора по учету и хранению, главный хранитель Саттарова Лилия Ильевна в сопровождении почетного караула Казанского Суворовского военного училища. Просим всех встать. Минута молчания.
предоставляется Луизе Янсуар. Xayrli kun barig'izlar. Bu Moabit defterlerin men kichkina vaqtimda xatirlayman. Musa Jalilning albomi chiqqan edi. Bu shunday zo'rg'ina albom ham uni o'rta bitlarida Musa Jalil ham jalilchilarni esga olib, shunday qizil bitlar bor edi. Әле балалык onam bilan men boshtaroq onam meni ni uchun bu bitlar qizil tusga bo'yalgan. Hem anları indi mena etiyenilerim, okutuşlarım anladı berdiler. Bu giroylar, bu kahramanlar bizning için başlarını salgan kişiler diye. Hem onların tarixini bilendiklep, yıllar davamında irene min eli özüm için hamanda bir soruğa cevap bere alganım yok. Kahramanlıkның kişinin ile hakkına, vatanı hakkına şunday zor adamga, şunday korkunç da, şul vaqtda bik keskin de adamga bara alu kişiden koyan kile ekan. Hem biz bilen bugungi tinish turmushda yashagan, tinish shartlarda g'umr etgan kishilar, agarda qo'rqinish oldida qolsak, ne darajada o'zimizda ol kuchni topa olamiz ekan deyib. Hem bulg'avur xabarlar ko'rshilardan, ko'rshiliklardan bulg'avur xabarlar kelib turgan mana shu vaqtda jalilchilarning ham Jalilning o'zining bizga aytib qoldirgan vasiyati shuldir deb o'ylayman. Jimirga da, yovlar to'tirig'a da, qo'l siltarga da, bolta ko'tarirga da og'ir tugul. Negizda uni mekshimli ishlarga bo'ladi. Amina tinchlikni saqlab qoldi. Eminlikni saqlab qoldi. Mana shu kuchga ega bo'lsak, ham ularning vasiyatini shuni aşağı deyilsa, biz ularning ismlarini topishmadik deb ayta olamiz deb o'ylayman. Очень волнительно было сегодня держать моабитские тетради, и до сих пор волнительно. Что я хочу сказать по поводу этого дня и насколько это важно для нас. Я думаю, это важно для всех наших поколений, как для детворы, так и для молодежи и для всех нас, которые были взращены и росли на стихах Джалиля, на его воспоминаниях. И я всегда для себя ставила вопрос, что есть герой сегодня, и что есть остаться героем в тяжелое время, и что есть герой в мирное время. Мне кажется, посыл Джалиля и джалилевцев был в том, чтобы мы сохранили вот этот мир и созидание. Спасибо за предоставленную возможность. Это большая честь и большая радость. Спасибо большое. А сейчас для приветствия приглашается первый заместитель министра культуры Республики Татарстан Юлия Ильдаровна Отгалова. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня очень волнительное событие. У нас связано с тем, что есть возможность прикоснуться душой и сердцем к великому поэту, к его произведению. И главная задача ныне живущих — сохранить память и передать достоверные сведения молодому поколению о тех событиях, и его литературное наследие стало, чтобы достоянием всех и служило воспитанию молодого поколения в духе любви к родному краю, любви к родине, любви к своим родителям. Именно это в своих стихах популяризировал и говорил Муса Джалиль. Сегодня присутствуют школьники. Ребята, у вас уникальная возможность прикоснуться душой и сердцем к тетради, которая хранит историю нашу, и понять, насколько, несмотря на заточение, у человека была вера в победу, вера в то, что наш народ победит. Спасибо огромное организаторам этого мероприятия за предоставленную возможность, за то, что каждый год 15 февраля у каждого поколения школьников есть такая возможность. Спасибо. Selamlar size, müziği predmetlerin
исәпкә алу һәм саклау буенча Татарстан Республикасы Милли музееның генераль директор урынбасары Саттарова Лилия Илевнаға бирәбез. Hürmetli konaklarımız, müziği süyüşçüleri, muhterem deputatlarımız, ministerstvo vekilleri, hürmetli ediplerimiz, дорогие друзья музея, уважаемые наши депутаты, уважаемые представители Министерства культуры, первый заместитель министра культуры, все те, кто сегодня рискнул в период пандемии присоединиться к нам во время этой торжественной, очень волнительной, действительно, как было подчеркнуто, встречи. 15 февраля ежегодно мы вносим эту реликвию в этот зал, начиная с 80-х годов уже. И с большим трепетом храним ее, популяризируем, издаем. Знаете, что и факсимиле этих тетрадей издано. И для нас все дальше отдаляется эта письменность на арабской графике, которой пользовался Джалиль, и даже письменность на латинице, которой пользовался Джалиль, которые вы можете видеть на страницах этих крошечных, буквально в ладонь листочков. И все дальше отдаляется и время этого ненастья Великой Отечественной войны, Второй мировой войны. И все дальше как бы время этого подвига, и, может быть, и волнительность этого подвига для нас, вот оно всегда вновь озаряется именно 15 февраля. Многие, наверное, как бы с детства, ну, те, кто присутствует здесь в юном возрасте, и те, кто в более зрелом возрасте с детства знают со страниц учебников всю эту историю подвига группы Курмаша и легиона татарского, и тех, кто в подполье фашистском, не предавая своей родины, пропагандировал возвращение на родину, возвращение своей родине свободы и счастья ее гражданам. Для нас в повседневной жизни, и об этом нам всегда напоминают от Моабитских тетрадей, как мне кажется, в повседневной жизни мы вряд ли задумываемся, что для нас означает родина. Но вот это напоминание, оно говорит нам о том, что в минуту тяжести, в минуту горя и вот такого действительно напасти для Отечества возникают в человеке духовно богатом вот эти силы сопротивления. И мне кажется, что именно в этом великий месседж, великое послание этих тетрадей. Для меня вот в чем оно? Прежде всего, конечно, в том, что мы должны всегда поддержать друг друга, как поддержали друг друга в минуту смерти, идя друг за другом на эту смерть. Джалиль и его группа, которых мы сейчас называем джалильцы, они назывались, может быть, по-другому, и в литературе вы обязательно обратитесь к ней и прочтете об этом. Есть прекрасные книги Рафаэля Мустафина, к сожалению, ныне уже покойного исследователя и писателя. И вот это послание той силы, которую мы обретаем, когда вокруг нас единомышленники, те, кто думает так, как мы, те, кто сохраняет культуру так, как мы, те, кто знает, что он унаследовал и зачем он это должен передать грядущему поколению. Это первый месседж, первое послание, мне кажется, 15 февраля для нашего музея и для всех, кто сюда пришел. И второе послание – это то, что голос Творца, он, конечно, пронзит века.
нужно быть обязательно нам с вами очень сильными, очень духовно наполненными. И тогда наш голос тоже будет сильным в сохранении нашего наследия, нашего языка, нашей культуры. И я призываю вас быть всегда вместе и быть всегда сильными. Большое спасибо. Hozir sizni Tatariston Respublikasi Yozuvchilar birligi raisining birinchi o'rinbosari Ilsiya Vazifovna Ihsonovaga bergan ruxsat etingiz. Hayırlı gün, muhterem cemaat. Мен sizni eng birinchi barimizni da bugungi matbuot kun bilan qutlashim keladi. Bugungi kun 15 fevral u bizning Tatar xalqina buyuk shoirimizni Musa Jalilni bo'lak etgan kun. Shunlab da Musa Jalil u shin ma'nosida bizning xalqimizni ko'targan eng zo'r figuralarning birisi. O'lganda da yurak to'g'ri qolar. Şehrimdeki izgi antıma, var jırımını ilge bağışladım, ömrümünü de verem halkıma, deb yazgan Musa Jalil. Hem şınlap da o ömrün halkına verdi. Birinci tapkır özünün ölümü bilen halkına ömrün verdi. İkinci tapkır özünün ölümsizliği bilen halkına ömrün verdi. O ölümü bilen ömrün verip halkka bizning Tatar xalqining nindi batır, nindi qaqshamas ruhli, nindigina voqealar bo'lsa da o'zining qiblasidan ketmay turgan xalq ekanligini ko'rsatib, bizning xalqning yuz oqligi bo'lib ketdi. Ham ikkinchidan u o'limsizligi bilan, o'zining she'rlari, o'zining asarlari bilan Tatar xalqini butun dunyoga tanitdi. Bizning Musa Jalil belki Abdullah To'qay Bardiran'ın tercüme edilgen, başka dillerle tercüme edilgen şairlerimiz yok. Biz koyağına varsak da bizim Tatar halkın Abdullah To'qay hem Musa Jalil arqılı bilerler. Hem Musa Jalil'nin şiirleri, Musa Jalil'nin eserleri bizim halkını batırığına tügel, matur, ruhlu, tire bir halk ettirip dünyaya tanıdı. Biz Musa Jalil'ni mektepte okuganda şu heykeliga qarab, men turib qotib qolgan bir giroy etib ko'z oldimga keltiraydi. Lekin ömürler o'tgan sayin, turmush tajribasi bo'lgan sayin ona ikkinchi turli qaraysan. U bir kishi, shin kishi bo'lgan. Ham 38 yoshda bunday botirlikni ishlar uchun mingdi ruhli kishi bo'lirga kerak. So'nggi vaqtlarda men shunday so'zlarda eshitib turgan Musa Jalilni şu tutkunluk, şu suluş şair etkendi. Yok bu dürüst değil. Musa Jalil u şair bulup doğan, u şair bulup dünyaya yaratılgan. Çünkü o indi soğuşka gitkençe yok onun iskitkiş klasik eserleri icat edilgen. O 60 yaşlı birisini yazıp gitken, halkımızın bütün ruhun, bütün tarihin öğrenip, halkımız onu şuna göre de zorlu. O bizning xalqimizning zo'rlig'iga ko'ra. Bu matur kishilar davom etsin. Kelajakda da Musa Jalilning kim ekanligini bizlarga kelajak onlarga butun teranligi bilan topshira olsak edi. Rahmat. Sizning qarshimizda Musa Jalil ismidagi premiya laureati, G'aliasgar Kamal ismidagi Tatar davlat akademiya teatri orkestri artisti, skripkachi Dina Zakirova ham konsertmeyster Leyla Nurovna Hasanovna boshqaruvida kompozitorning Ilyas Kamalning romansini boshqarib kelishadi.
Илнең азатлыгы өчен курку белмәс көрәшче. Үлемне ирләр шәбыл каршылаган каһарман. Муса Мустафа улы Җәлилов Оренбург өлкәсе Мустафа авылында туа 1906 елда. Оренбургта Хөсәйния мәдрәсәсендә укый. Һәм 1931 елда Мәскәү университетының әдәбият бүлеген тәмамлый. 1939 елда Җәлилне Татарстан Язучылар берлегенең җитәкчесе итеп, Казан шәһәр советына депутат итеп сайлыйлар. Ул опера театрында да эшли. Сугышка кадәрге елларда шагыйрь бик күп шигырьләр, җырлар, хат ташучы поэмасын, Алтын чәч, Илдар исемле опера либреттоларын яза. В самый первый день войны, 22 июня 1941 года, Муса Джалиль решительно отверг возможность остаться в тылу, считая, что его место среди бойцов за свободу страны. В конце июня 1942 года старший политрук Муса Джалиль с группой солдат и офицеров, пробиваясь из окружения, попадает в засаду гитлеровцев и оказывается в плену. Так начались его скитания по лагерям, а в Советском Союзе в это время он считался без вести пропавшим. Берлинның Мабит төрмәсендә Муса Җәлил шигырьләр яза. Шул кулъязма шигырь җыентыклары Мабит дәфтәре дип йөртелә дә инде. Төрле юллар белән бу дәфтәрләр Җәлилнең туган иленә әйләнеп кайта. Беренчесен Габбас Шәрипов алып чыга, Казанга Нигъмат Җәйкулов алып килә. Икенчесен төрмәдән Бельгия антифашисты Андре Тиммерман саклап кала. Беренче дәфтәрдә 60, икенчесендә 50 шигырь, 19 аны кабатлана. Фашист тоткынлыгында шагыйрь күп фикерләр буенча иң тирән һәм иң сәнгатьчә язылган әсәрләр иҗат итә. Җырларын, ышанма, батырлык турында һәм башкалар. Находясь в плену, поэт включается в подпольную работу легиона Идель-Урал. По доносу провокатора гестаповцы узнают о деятельности подпольной организации, и все были арестованы. Среди них был и Муса Джалиль. И 25 августа 1944 года был казнен в берлинской тюрьме. В берлинской тюрьме Моабит Муса записывал стихи на самодельные блокноты. Они составляют сборник моабитских тетрадей. Он не был уверен в том, что его родина узнает правду о мотивах его поступков. Не знал, вырвутся ли на волю его стихи. Он писал для себя, он писал для народа. Муса Җәлилнең Мабит дәфтәрләре күп гасырлык татар әдәбиятының горурлыгы һәм даны булып санала. Аның гражданлык тойгысы, кешелек көче, дәрте әлегечә барыбыз өчен дә үрнәк булып тора. Мабит дәфтәрләре Милли музейның бик кадерле экспонатлары булып тора. Алар музей фондына моннан 56 ел элек 1966 елда килеп керәләр. Һәм бүген безнең арабызда Габдулла Каримов театрының аксакалы, Татарстан Республикасының халык артисты, Россиянең атказанган артисты Нурәхмәт Сафин. Без аны Җәлил турында истәлекләр белән бүлешергә бергә чакырабыз. Рәхим итегез. Гафу итегез. Бер генә карагалым әле беренче тапкыр күрү. Китапта төшерәлме? Мен театр училищесына кергәндә миңа 15 яшь иде. Әү мәктәптә укыганда мин әдәбият дәресләреннән ул инде 60-61-62 елларда Муса Җәлил шигырьләрен укыган хәтерләрмен. Димәк, алар булмаган. Әле ул реабилитация кичергән булса да, димәк, әдәбият дәреслекләрендә булмаган, миңа таныш түгел. Менә шуннан соң Буада гастрольдә укып бетереп, Буада гастрольдә йөргәндә 70 елда минем кулыма китап кибетен эләкте, җырларым дигән китап. Анда 95 шигырь Гази Кашар редакциясендә җыелмасында бирелгән, һәм бу менә шушы Муабит дәфтәрләре, төрмәдән кайткан шигырьләр булып чыкты. Һәм менә шушы көннән башлап беләсезме, җәмәгать, менә ул шигырьләр китабы зур да түгел, менә шунда кичкенә генә җыйынды ул, минем өстәл китабым әзерләнде.
Тұрмышта мен не де болса, қиынға келсе, кім бір яки ренжітсе, ауыр сөз айтса, міне шул китапны алып оқимын. Һәм аннан ниндидер энергия, көч алам, өзіме ярдәм алам кебек. Менә аның диапазон өлкәсу мөмкинлеге шагыйрьләр әйтәләр бит инде. Bir октава, 2 октава, 3 октава деген, аның октавасы шексіз. Аның мәселен жырларым шигыры, ант, бүрелер, һәм балаларға багышлап язылган барыгыз болынға балалар, йөгрегез, уйнагыз, көлегез, елмайсын күреп шат аналар, ачылсын буйыккан күңелегез. Менә шушы шигырьдә лирика, романтика һәм ничек тасвирлана, һәм аның диапазоны ничек билгели. Демәк, мин менә шушы укырга кергән елларында аның реабилитация кичергән чорыгына булган, халык арасына таралмаган, ничек таралмаганлыгын мин ахырдан, әзер 15-16 яшьләргә җитеп, белем туплый башлагач, әдәбият, теге совет әдәбияты журналларын укый башлагач кына аңладым. Кайдадыр ятканнар һәм нинди изгелекләр белән ул безнең Казаныбызга, милләтебезгә кире кайткан булып чыкты, исән-сау килеш. Әле хәтеремдә булса, 3-нче дәфтәрендә безнең буын әле бәлки булмас, бәлки киләчәк буыннарга насыйп булыр. Ул 3-нче дәфтәрнең табылып, менә шулай халык арасына чыгуы. Ул ниндидер бер яшереп табу булган шикелле булды микән инде, мәктәптә дә сөйләмәделәр, концертларда да яңгырамадан шигырьләре. Ә менә шуннан соң инде китте, театр училищесына кергән һәрбер 3-нче студент Муса Җәлилнең шигырын сөйләп бирде. Ул бүреләр, җырларын, һәм башкалар. Аңлыйсызмы, ничек инде шөһрәт алды. Менә мин дә сезгә балалар шагыйренең әйнде бүреләр шигырының менә шушы строфасын җәмәгать һәрбер җиргә язып куяр идем хәленә килсә. Бүреләр, ләкин бүреләр бу кадәр ерткыч түгелләр. Менә бүтән җиргә язып куяр идем мин аны. Беләсезме, менә үтеп барам шулай урам буйлап, парадныйлар күрәм бер бала. Звонокка үрелә. Буйы җитми, аптырагач карап уйлана. Мин балага киләм. Әллә димен, звонокка буйым җитмиме? Җитми шул ди. Әйдә үзем басый. Бернеме ди? Әллә 2ме? 5 ди. Басам 5-не. Шуннан бала әйтә, ой, абзыкай, сез нинди йөрәкле, әйдә, кашык тизрәк, хуҗа чыкса, икебезгә дә бирер кирәкне. Мин дә балалар белсәкәндә, ни өчен нәрсә бирә миңа Муса Җәлилнең менә шушы вакытта аның шигырьләрен өстәлендә тоту, аларны кабат-кабат уку. Кеше булырга өйрәтә. Яшәргә өйрәтә. Авыр вакытларда ничек итеп бирешмәскә өйрәтә. Менә аның шигырьләре бик зур рәхмәт сезгә. Әйдә аның тагын бер минем тыңлыйсызмы? Бер төрмәдә дигән төш дигән шигыры. Төштә миңа нәни кызым килде. Күзләрне сөеп карады. Ай, хаяткәй, озак йөрдем диеп, чәчләрне сыйпап тарады. Мин кызымны кыстым күкрәгемә. Шатлыгымнан шашып, исереп, шунда сиздем, нинди көчлелеген мәхәббәт һәм сагыш хисенең. Чыгып киттек аннан без болынга. Гизеп йөрдек чәчәк бәйләмен, нинди матур яшәү, рәхәт сөю, нинди матур иркен җир өсте. Мин уяндым. Урным шул ук төрмә. Кулларымда шул ук богаулар, башымда шул ук кайгыларым. Уянар дип көтеп торганнар. Ах, ник үртти мине хыял белән бу тилертеп кайтмас яшьле язларым. Ник төшкенә минем шатлыкларым. Ник бетмәс кайгы, газабым.
февраля 1956 года, через 12 лет после гибели поэта, указом Президиума Верховного Совета Союза Советских Социалистических Республик за исключительную стойкость и мужество, проявленное в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками, Мусы Джалилю посмертно присвоено звание Героя Советского Союза. Еще одна высшая правительственная награда, звание лауреата Ленинской премии, была присуждена ему посмертно за цикл стихотворений «Моабитские тетради». Шағирның изге тойғылары, кірсіз көз яшьләре, аның шигырьләрендә чагылган. Алар безне уйландыра, тетрәндерә, кешеләргә изгелек кылырга, яшәргә өндиле. Хәзер без бирегә Казан театр училище студенты Данис Хисматуллинны, Муса Җәлилнең бүләген шигырен укырга чакырабыз. Кайтсайды гөлләр арасында гөрләп үткән көләш көннәрем. Дускай, сиңа бүләк итәр идем илкәемнең иркә гөлләрен. Бер нәрсәм юк минем монда хәзер. Йортым, бакчам, хәтта иркемдә. Гөлләр монда бар да кибеп солган. Җирләр монда читләр иркемдә. Тик бар минем кара уйлар белән тапланмаган керсез йөрәгем. Йөрәгемнең язгы гөлләр төсле җыры булсын сиңа бүләгем. Үзем үлсәм исем җырым үлмәс. Ул яңгырар илнең кырында, сөйләп илгә, тоткын күңелләрдә чәчәк аткан дуслык турында. Уважаемые гости, на этом торжественная часть нашего мероприятия подходит к концу. А сейчас у вас есть уникальная возможность подойти к витрине и посмотреть на моабитские тетради. Спасибо вам за внимание. Добро пожаловать в Национальный музей Республики Татарстан. Киләсе очрашуларга